Исәнмесез, без сезне Адымнар студиясеннән сәламлибез. Бу атнада Татарстанның инде вакыйгалар үзәгендә яшәде һәм кайсыларына әзерләнә. Алдагы ярты сәгатьтә безнең тапшыруда. Хезмәте белән милләтен данлаган табиб. Җирдә Ринат Акчурин калдырган эз пациентлары хезмәттәшләренең йөрәк сөре. Бер генә тапкырда ул калдырмады Мәскәүдә узатырган безнең Татарстанның культура көннәрендә. Чөнки ул безнең татар моңын ярата. Казан БРИКС саммит, президент люкслары, Кытайча меню, дөньяны үзгәртергә очрашулар. Казанның миндин булса кардәшлек мөнәсәбәтләре белән бергә аларның ил башлары Казанга зур теләк белән киләләр. Татар фәненә кадрлар җитмей. Әлифбадан алып аңлатмалы сүзлекләр язу кем кулына калыр? Өлкән буын бар, урта буын бар, яшь буын бик аз күренә. Җир кешесе 40 ел буе бердән-бер эш урыны, беркем белмәгән яшерен басуы, йөрәк ярсуы. Кайвагын өтендә шәп итәм, хатын да әйтә, кая барасың дип бу вакытта. Шешәбез. Ул басу тишелмәде микән? Менә шуны тишелгәнен күрәсе килә. Бүген тапшыруны атнаның халкыбыз өчен зур югалтуыннан башларбыз. 78 яшендә арабыздан танылган хирург Ринат Сөләйман улы Акчурин китеп барды. Аның турындагы чыгышларның барысында да бу атнада бөек сүзе яңгырый. Бу сүзне күпчелек аның профессиональ эшчәнлеген тасвирлап әйтсә, без монда республикада аны татарның бөек улы дияргә хаклыбыз. Минемчә, ул милләтнең эталоны диярдәй шәхес иде. Сайлаган һөнәренең кешелек өчен әһәмияте, аңа гомере буе тугры калуы, тормышны, пациентларны яратуы, үзенең татарлыгы белән горурлануы, аны яшермәгүнә түгел, лаеклы итеп тәкъдим итә белүе, милләтнең талантлы шәхесе булуын көндәлек хезмәте белән дәлилләүе, гаилә традицияларын үзгә бер җылы хисләр белән искә алуы, мөмкинлек булганда булдыра алганча туган телдә сөйләшүе. Хушлашу мәрәсименә Мәскәүдә Россиянең иң көчле табиблары җыелды, медицинаның алтын фонды. Алар белән таныштырганда сүз аралаш академик исеме яңгырый. Ул шушы даирәнең иң хөрмәтле белгече иде. Татарның зыялысы, олы йөрәкләмә бик тыйнак табиб Ринат Акчурин безнең беренче репортажда. Гомерем кызына кирдем, Ринат Акчуринга бик зур рәхмәт. Фәрит Мөэминовка 75 яшь, пенсиягә кадәр төзүче булып эшләгән. Моннан 18 ел элек ул үлем белән яшәү арасында кала. Йөрәк кан тамырлары тыгылу сәбәпле приступлары башлана. Шул елны Казанда Төбәкара клиник диагностика үзәгенең хирургия бүлеген ачалар. Беренче 8 операцияны Ринат Акчурин ясый. Ул вакытта президент Минтимер Шарипович булды. Вот Минтимер Шарипович белән Ринат Сулейманович Акчурин килделәр. В первую очередь Минтимер Шарипович килде әйтә. Ну, как? Ну, ничего, яхшы, нормально. Вот Ринат абыйга рәхмәт иттегез. Мин прям с гордостью әйтәм, что миңа ясады операция Ринат Сулейманович Акчурин. Ринат Акчуринның исемен горурланып кабатлаучы меңләгән кеше бу атнада атаклы кардиохирургны соңгы юлга озатты. Мәскәү Чазов исемендәге клиник кардиология институты авыр хушлашу бу. Туганнары эчендә, медицина даирәсе эчендә Владимир Путин үз телеграммасында Ринат Сөләймановичны медицина фәненә уникаль өлеш керткән шәхес дип атаган. Рөстәм Миңнеханов Минтимер Шәймиев чәчәкләр юллады, сүзләрен вице-премьер Васил Шайхразыев җиткерде. Его всегда везде ждали. Аны гел көтеп алалар иде. Авыл, район, шәһәр халкы Ринат Акчурин исемен ишетүгә аларның күңелендә өмет уяна иде. Ул бик ачык булды. Мөрәҗәгать иткән ярдәм сораганнарны бер дә кире бормады. Күп белгечләребез махсус хәрби операция зонасында эшли, медицина ярдәмен күрсәтәләр һәм еш кына кешене коткарып калыр өчен нәкъ менә Ринат Акчурин алымнары, аның медицина кораллары кирәк. Әбием әйтмешли, синең маңгаеңда нәрсә язылган, син шуннан уза алмыйсың. Ләкин һәр вакыт бөтен көчең белән авыруны саклап калу өчен тырышырга кирәк. Ул көн сайын кеше гомерләрен саклап кала. Россия кардиологиясе өчен җан атып яши. Кан тамырлары һәм кардиохирургия тармакларына яңа сул ишерә. СССРда аяк-кул трансплантациясе белән кызыксынучы, иң катлаулы операцияләргә беренчеләрдән булып алынган табиб. Россиядә коронар микрохирургия мәктәбен нәкъ менә Ринат Акчурин булдыра. Бүген илнең алдынгы кардиохирурглары, аның укучылары. В 2000 году мы, наверное, выполняли около 25 операций. 2000 елда Татарстанда коронар шунт урнаштыру буенча 25 операция ясасак, Ринат Сөләйманович 180-200 ясый иде. Әлбәттә, аның пациентлар арасында ил җитәкчеләре күп булды. Шул исәптән Черномырдин, Ельцин зур җаваплылык. Мин 2007 ноябрьдә киттем стажировкага. Ул Чазов центрында үзәгендә эшли. Карыйм, уң якка бер кем кеше дә юк, сул якка борылып карыйм. Анда теге ахпот дигән бер әйләнү бар инде. Палатларга керә киләләр. Анда бер 20-30 табиб бар инде. Моннан карыйм, Ринат Сөләйманович анда инде. Бу белән тигезләдә, шулай торып карыйм миңа.
әйтә, дустым, син монда эшлисең? Бу үзенең кабинасына алып керде, шәйләштек. Шул озак кына әйтеп сөйләшеп утырдык инде. Монда Татарстанда кешеләр ничек торалар, Татарстан үзе ничек, Казанда нәрсәләр бар. Ринат Акчурин үзенең татар булуы белән горурланып яши, Мәскәүдә эшләсә дә элемтәләрне югалтмый. Бер генә тапкырда ул калдырмады Мәскәүдә уза торган безнең Татарстанның культура көннәрендә. Чөнки ул безнең татар моңын ярата. Бер генә тапкырда калдырмады Татарстанда уза торган Рамадан шайтур көннәрендә. Чөнки ул иченнән нык үзебезнең Алла Тәгаләне хөрмәт итеп, аларга ышана торган кеше. Әлбәттә, МКДЦда, Яршаллыда Ринат Сулейманович белән бергә йөрәк һәм кан тамыры хирургия буенча үзәкләр ачтык. Һәм менә бүген меңнәп анда кешеләр терелеп китте. Он очень активно участвовал. Бүген дан тоткан МКДЦ аның тырышлыгы белән дә булдырылган үзәк. Ачты да онытты түгел. Ул Казанга Мәскәүдән зур делегация белән килә иде. Аннары тәҗрибә тупларга дип Акчурин безнең табибларны үзе җитәкләгән клиник кардиология институтына чакыра иде. Ринат Сулейманович кардиохирургияның киләчәге өчен җан атып яшәгән. Үзеннән соң дәвамчыларын калдырырга тырышкан. Сез беләсезме? Аллаһ белән хирургның аермасы нәрсәдә? Аллаһ үзенең хирург түгеллеген төгәл белә. Бу чын мәгънәсендә уникаль тарих. Ринат Акчурин тәкъдиме белән Казанның медицина инструментлары заводында коронар хирургия өчен җиһазлар җитештерелә башлый. Аларны монда Акчурин комплекты дип йөртәләр. Иң кадерле бүләк итеп аның берсен дөнья күләм танылган кардиохирург Майкл Дебейки Америкага алып китә. Бу иң яхшы дөньядагы инструментлар. Мен аны самолеттан чыккач, Америкага кайтып җиткәч, үземнең помощникның кулына гына бирә алам. Медицина цифралашу сәбәпле инструментлар үзгәреп тора. Ринат Акчурин үз тәҗрибәсеннән чыгып, кул җаен исәпләп завод белгечләренә киңәшләрен бирә. Җиңел титан инструментларны хәтта чит илдә җитештерә башлыйлар. Америкага бара выставкага бер барада җегет сатып тора. Значит, бу нинди инструмент дип сорый Акчурин. Ну әйтәләр, менә шундый фирма американский. Акчурин кычкыра башлый аңа. Нигә ялган дисең? Бу бит Казан заводының инструментлары, мин эшләгән инструментлары бит бу дип. Хатыны Наталья белән ике ул тәрбиялиләр. Үзенең әти-әнисен, абыйсын хөрмәт итеп яши бөек кардиохирург. Анием күңелдә түгел, анием исемдә түгел, анием мине белән тора. Юк, һәр вакытта әйтәдер, мин абыйдан гына куркам, башка курка торган кеше юк минем дип көлеп әйтәдер инде. Күп яхшы эшләр кылган Ринат. Ул эшләре күз алдыбызда. Ринат Акчуринны Мәскәүдә Троекуров зиратында җирләделәр. Татарстанда аның исемен мәңгеләштерергә җыеналар. Я должен в другую операционную уже идти. А вы посмотрите, как сердечко заводится. Оно же стояло. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Александр Ярашов, Адымнар. БРИКС саммиты якынлаша. 10 көннән Татарстан ким дигәндә 30 илнең башлыкларын кабул итәчәк. Бу атнада ук казанлылар әлеге вакыйга белән бәйле үзгәрешләрне тоя башлады. Объектлар тапшырыла, шәһәрдә студентлар кимеде, саммит көннәрендә вакытлыча ябылачак урамнар исемлеген игълан иттеләр. Мондый дәрәҗәдә Россия саммитны беренче тапкыр уздырачак һәм ул илнең тышкы сәясәтендә иң зур вакыйгага әверелергә мөмкин. Россия президенты ярдәмчесе Юрий Ушаков шулай дип белдерде. Форумның зурлыгын бәяләр өчен соннарны карауда җитә. Саммитка 38 ил җитәкчелеге чакырылган. 32-се Казанга килүен раслаган инде. Очрашуларда күтәреләчәк темаларны Владимир Путин Төркмәнстанга баргач игълан итте. Ул яңа шартлардагы дөнья һәм анда илләрнең урынына багышлана. Казан бүген дөнья буйлап яңгырый. Әйтәләр бит, дөнья инде элеккечә булмаячак дип, һәм әлеге үзгәрешләр хакында шушында килеп фикер алышалар. Казанда дөньяви инкыйлаб ук булмаса да, яңа дөнья системасы төзелергә мөмкин дип белгечләр. Рания Абдрахманова сәясәтчеләр белән аралашып, БРИКСның Татарстан өчен әһәмияте турында сөйләште. Татарстан һәм Россия өчен генә түгел, халыкара дәрәҗәдәге әһәмиятле вакыйгага 2 атнадан да әзрәк вакыт калып бара. Әлеге саммит Россиянең тышкы сәясәт юнәлешендәге иң масштаблы чарасы булырга дәгъва кыла. Моның кадәр җитәкченең бер урынга җыелганы юк иде әле. Заманында силләр бер заман 50 елларны Казанның аэропортына килеп төшкән Җавһарлал Неру Индиянең башлыгы. Аннан соң силләре бер заман Казан аэропортына тукталып киткән Джо Энлай, ул дәүләт советының премьеры Кытайда. Башка җитәкчеләр Казанга әллә нәрсә килмәләр.
Брежнев мәсәлән бер мәртәбә булган Татарстанда. Күпләрнең Казанны Казакстанда, Татарстанны Төркиядә дип уйлаган вакыт узды дип белгечләр. Быел ярты дөнья Казанда очрашачак. Миллионлаган кеше беренче мәртәбә Казан, Татарстан сүзләрен ишетә. Владимир Путинның һәр эшлекле сәфәрендә ил җитәкчеләрен безгә чакыруы вакыйганың дәрәҗәсен күрсәтә. Готовимся к проведению 22-24 октября в Казани саммитов БРИКС и Outreach БРИКС+. И мы, конечно, хотели бы приветствовать на мероприятиях в Казани хозяина нашей встречи Сердара Гурбангулаевича Бердымухамедова и многих других лидеров, присутствующих на этом форуме. Беренче тапкыр Бразилия, Россия, Индия, Кытай һәм бу илләр кысаларында беренче тапкыр җыелганнан соң бу исем БРИК исеме С булмаган очракта Америкадагы галимнәр тарафыннан бирелгән иде. БРИКС 2006 еллардан башлана. Көньяк Африка Республикасы да кушылгач 5 илдән торган берләшмә барлыкка килә. Соңрак Иран, Мисыр, Эфиопия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре кушыла, тагын 30лап ил теләк белдергән. Хәзер инде ул бик абруйлы бер оешмага әйләнеп бара. Һәм аның җитештерү күләме көнбатыш илләрдән зоррак була. БРИКСка туры килә 37%. 20 иң үскән илләрнең дөнья күләмендә 27%. БРИКСның чираттагы саммитын юктан гына Казанда уздырмыйлар. Биредә дөнья лидерларының очрашуын оештыру өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Инфраструктура, заманча шәһәр шартларын, моннан тыш республика җитәкчелегенең халыкара форумнар уздыруда тәҗрибәсе зур. БРИКС саммиты очрашулары ратушы, Казан Экспо, Кремльдә барачак. 20 мең кунак килер дип фаразлана. Дәүләт башлыкларыннан тыш 100 кешелек делегацияләр көтелә. 200ләп сәяси, икътисади һәм иҗтимагый чара планлаштырыла. Хәзерге көндә дөньяның төрле нокталарында, төрле җирләрендә ничектер булса да, менә кутупларга аерылган бер дөньяны күрәбез без. Ләкин бу кутупларга аерылган дөнья кысаларында Казанның урыны аеры. Мәсәлән, без Төрки халыкларының, Төрки республикаларының ил башларын алсак, mesela Казакстан, Кыргызстан, Үзбекстан, Төркия, Түркменистан кебек республикаларны алсак, гадәттәгечә һәм Россия Федерациясының да бу илләр белән мөнәсәбәтләре җитди югары бер дәрәҗәдә. Ondan yugarırak da Kazan'ın nindi olsa kardeşlik münasebetleri bilen birge alarının il başları Kazan'a zor tilekmen kiler. Çünkü bunda adettekçe her birisini sırasanız. Biz bunda özümüzün ideya kibik istebizler. Тарихка күз салсак, татарлар гомер-гомергә халыкара мөнәсәбәтләрдә дипломат вазифасын үтәгән. Менә мәсәлән, Казан ханлыгы бетә. Ләкин шул Мәскәү, Нугай урдасы белән, Кырым ханлыгы белән, ана Казах җирләре белән мөнәсәбәтләрне татар ашыр оештырган. Саммит программасында көн кодагындагы темаларның берсе яңа шартларда дәүләтләрнең тигез хокуклылыгы булачак. БРИКСның әһәмияте бүгенге көндә бик зур, чөнки дөньяда инде хәзер бер полярлы системадан без күп полярлы системага күчеп барабыз, һәм шуңа күрә дә менә БРИКС бу процесста бик зур роль уйнаячак. Ул хакта инде күптән әйтелә, инде 30 президентның килүе, БРИКС составында булмаганнарның да килүе бүгенге көндә яңа менә күп поляр система оештыруда катнашуның әһәмиятен аңлыйлар. Создается ли на наших глазах? Безнең күз алдында яңа дөнья, аның яңа тәртибе барлыкка килерме дигәндә мин уңай җавап бирелдем. Ул җиңел генә төзелмәс дип саныйм. Хәзер без юллар чатында калган сыман. Халыкара мөнәсәбәтләр системасы тотрыклы түгел. Шуңа да карамастан өмет чаткысы бар һәм аны нәкъ менә БРИКС белән бәйлиләр. Тагын бер тема дөньяда түләү системасына багышланачак ди экспертлар. Ягъни доллардан тыш яңа бердәм валюта булдыру мөмкинлеге турында сөйләшерләр дип көтелә. Одним из главных направлений работы на саммите. Саммит эшчәнлегенең төп юнәлешләренең берсе 2025 елга кадәр БРИКС икътисади партнерлыгы стратегиясе комплексын гамәлгә ашыру булачак. Халыкара финанс-валюта системасында БРИКС дәүләтләренең ролен арттыру, банкара кооперацияләрне җәелдерү, дәүләти валюталарда исәп-хисапны арттыруга басым ясаячаклар. Монда безнең әзерләнгән мини-кухня. Сөләйман Паласа тел кунакханәсе саммит көннәрендә башка туристлар өчен ябык булачак. Биредә дәүләт башлыкларының берсе һәм шул ил делегатлары яшәве көтелә. Моның өчен президент люксы ясалган. Быел
Без реновацияның беренче өлешен үткәрдек. Безнең отельдә президент номеры БРИКС саммиты кунаклары өчен ясалды. Моңа кадәр монда 2 люкс номеры гына иде. Хәзер инде без ул 2 номерны берләштердек. Хәзер безнең монда бер президентский номер килеп чыкты. 100 квадратный метрга якынлык бүлмә булды. Рестораннар менюга яңа ризыклар исти. Чит телдә сөйләшә торган хезмәткәрләрне җәлеп итә. Милли ризыклар тәкъдим итә торган Туган авылым комплексында да үзгәреш бар. Без монда инглиш телдә ясадык менюларны. Безгә хәзер күп Кытай туристлар киләләр. Без аларга инде безнең татар ризыкларны ашатабыз, тукмаш ясадык. Аларга безнең ризыкларны җайлырак инде таяк белән ашарга. Без инде аларга инде таяк бирәбез. Алар таяк белән инде ашыйлар безнең ризыкларны тоже. Казанда җыелдылар да икенче көнне дөнья үзгәрде дип әйтеп булмый. Бу уңай үзгәрешләргә омтылыш билгесе дип белгечләр. Бер полярлы система канәгатьләндермәү яңача карашка зур бер адым булачак һәм Казан исеме БРИКС тарихына язылачак. Рания Абдрахманова, Альбина Минаева, Рамзил Гарипов, Данил Филатов, Роман Безменов. Адымнар. Казан халыкара саммитка әзерләнгәндә бер бик әһәмиятле юбилей вакыйгалар арасында югалып кала язды. Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты 85 еллыгын билгеләп үтә. Татарның филологиясе, фольклоры, сәнгате мәсьәләләрен өйрәнүче академик оешмаларның берсе. Галимнәребез 90-нчы еллар күтәрелешеннән соң гел әйтеп килде. Татарның милли мәгарифе тулысынча саклансын өчен туган телдә мәктәптә белем бирүдән тыш аңа югары уку йорты кирәк. Аннары фәнни үзәк. Мәктәп, вуз фәнни үзәк чылбырында милли университет кына булмады. Әмма тел институтының эшләве заманда шушы бушлыкны бер кадәр тутырды кебек. Бүген исә галимнәр алдында яңа бурыч тора. Кадрлар мәсьәләсен хәл итү һәм татар фәнен саклау. Бер төркем халыкның аерым бер милләт мәртәбәсенә күтәрелү өчен ана телендә әдәбияты булу гына җитми, аның үз телендә фәне дә булырга тиеш дигән үз заманында Галимҗан Ибраһимов. Шуңа күрә Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының шушы фикерне алга сөргән улуг әдип исемен йөртүе дә символик әһәмияткә ия. 1939 елның октябре ТАССРның халык комиссарлары советы Тел һәм әдәбият фәнни тикшеренү институтын оештыру турында карар чыгара. Галимҗан Ибраһимовның исеме кайтканнан соң исеме шушылай инде элекеге тагылган гаепләр юкка чыгарылганнан соң бу фәнни оешмага аның исеме бирелде. Һәм инде әлбәттә Галимҗан Ибраһимов исеме аның байрагы астында бирдә эшләүче галимнәребез гаҗәеп зур хезмәт башкардылар. Фәнни күзлектән чыгып, безнең халкыбызның үткәнен, тарихын, мәдәниятын, әдәбиятын тикшерү мәсьәләсе бик актуаль төс алды. Билгеле, ул чорда әле теге сәясәттә үзенчәлеклерәк булды. Әмма ләкин бу институтның ачылуы бик кирәк иде һәм әкренләп бу институт тернәкләнә башлады. Елдан ел институтның эшчәнлеге киңәя, милләт алдында бурычы арта. Ул инде татарның җанын, татарның рухын яшәтә торган, аның бик күп чыганаклар аша аның тарихын, башка оешмаларга уку-укыту өчен, дәреслекләр өчен, журналистлар, башка юнәлештә эшләүчеләргә өйрәнү, эзләнү өчен мөмкинлек тудыра. Соңгы 5 елда институт 288 исемдәге китап бастыра. Татар теленең 6 томлы аңлатмалы сүзлеге өчен узган ел республиканың дәүләт премиясын алды. Бу институт тарихында моңарчы булмаган казаныш. Анда 70 мең сүз һәм 10 мең фразеологизм тупланган. Мондый зур сүзлекнең соңгы тапкыр 70нче еллар ахырында чыгуы билгеле, әмма анда 35 мең сүз генә теркәлгән була. Менә быел октябрь аенда гына аның 6нчы соңгы тома табадан төште. Сүзлекнең соңгы басмасына яңа 500 сүз өстәлгән. Әйтик, сер сүз, пароль, икмәкханә, пекарня, туңмасу, низамирзайка. Татар теленә көн саен бер яңа сүз өстәлә. Алар электрон форматта аерым каталог булып чыга. Һәм аларны без һәр вакыт төзеп торырга тиеш. Һәм үзебезнең халкыбызга тәкъдим итеп торырга тиеш. Институт галимнәре төзегән дәреслекләр буенча татар мәктәпләрендә укыталар. Дәреслекләр төрле авторлыкларда булды. Мәсәрова авторлыгында булды.
Менә бу әлифбалар инде шәһәр җирлегендә өйрәтергә балаларга әзрәк катлаулырак. Менә бу дәреслектәрдә инде мин җиңелрәк балага аңлашлырак дип уйлыйм инде. Укытучылар бу дәреслектәр турында инде уңай фикерләр итәләр. Әлеге дәреслектән Башкортстан укытучылары да файдалана, ди профессор Илшат Насыйпов. Оның эштәлеге буенча фикер алышуда үзе дә катнашкан була. Шушы мәртәбәле татар фәнен үстерүче институтның казанышларына нигезләнеп, Татарстан татар фәнен, татар филологиясын мин Татарстан Республикасында читтә хезмәт иттем. Институтның соллы хезмәте 8 томлы татар әдәбияты тарихы. Аны әзерләүдә КФУның татар филологиясе факультеты галимнәре катнаша. 20 йөз башы татар поэзиясенә бәя бирү барышында без моңа кадәр игътибар үзәгеннән читтә калган һәм әле ул вакытта махсус өйрәнү объекты итеп күтәрелмәгән, кайчандыр гарәп графикасында гына сакланып калган поэмаларны фәнни әйләнешкә кертеп җибәрдек. Халыкның рухи хәзинәсен саклау, фольклор буенча тикшеренү нәтиҗәләрен барлау максатыннан галимнәр хәзер 25 томлык әзерли, мәгълүматны экспедиция вакытында да туплыйлар. Һәрбер экспедиция ул үзе белән ниндидер яңалык һәм табыш алып килә. Безнең татарда 19 гасырда әлемнә киң таралыш тапкан кыз елату традициясе булган. Шушы экспедицияләрдә йөрү вакытында Түбән Новгород өлкәсендә кыз елату традициясенең бүгенге көндә дә саклануына тап булдык. Институтның юбилей кичәсендә Фәннәр академиясе җитәкчесе Рифкат Миңнеханов Татарстан халыкларының тарихи мәдәни мирасын саклау һәм киңрәк җәелдерү өчен бөтен мөмкин чаралардан файдаланырга кирәк диде. В этой связи значимой задачей для коллектива института становится создание информационных платформ, цифровых архивов, способствующих распространению знаний о культуре и языке татарского народа, народов Республики Татарстан. Хәзер галимнәр чит төбәкләр белән хезмәттәшлекне ныгытуны, туплаган мирасны җәмәгатьчелеккә җиткерү, яшьләрне фәнгә тартуны күздә тота. Яшьләрне җәлеп итү, бүгенге көндә менә берникадәр авырлык бар, системалы эшләү кирәк. Мин әйткәнемчә, мәктәп, югары уку йорты һәм инде фәнни оешма. Менә без шуларны үстерә белсәк, өлкән остазларыбызга алмашка яшь галимнәребезне әзерли алабыз икән, димәк, без дөрес юлда. Галимнәр дөньяга чыгарган яңа китаплар киштәдә ятмыйча үз укучыларын табарга тиештер. Ә бу шул ук фән белән кешелекнең багланышы. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Альбина Минаева. Адымнар. Адымларны дәвам итәбез. Бүген өстәлебезгә икмәк үстерүче игенчеләрне, иттән казылык, сөттән май ясаучы, эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләрен котлый торган көн. Иртәгә алар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Авыл хуҗалыгы Татарстан икътисадының бер тармагы гына түгел. Республика җитештерү буенча беренче бара һәм үз халкын төп ризыклар белән тулысынча тәэмин итә. Шул ук вакытта авыл ул телне, традицияләрне саклау урыны. Татарстан авылларында 900 мең кеше яши. Республика халкының 4тән 1 өлеше, 70 меңе авыл хуҗалыгында эшли. Бүген без Арча районының ватан хуҗалыгына юл тотабыз. Аның баш агрономы Габдрәис Рамазанов бу атнада Россиянең атказанган агрономы булды. 43 ел агроном. Хезмәт кенәгәсендә бер генә язу бар: ватан хуҗалыгы. Монда туып, монда үскән һәм кеше ватаны язмышын үзенеке итеп сайлаган Габгади җир кешесе Алия Хәйретдинова репортажында. Көн сайын инде үзгәреш бара, бөтенесен белеп тора кирәк инде. Сен агроном булган кешегә. Әгәр дә шуларны белмәсән, шулар белән хыялланмасаң, шулар белән яшәмәсән, ondan soң инде уңыш алып булмый инде. Ватан хуҗалыгы кырларын Габдрәис Рамазанов кебек яхшы белгән кеше юк. Әтисе тракторчы булып эшләгәндә техника янәшәсендә тәгәрәп үскән малай тормышын җиргә бәйли. 81 елда аграр институтны тәмамлый, шуннан туп-туры авылга агроном булып кайта. Февраль ае була, чәчүгә ай ярым калган. Көл басуларда була торган иде, әти белән басуларга чыгып, шунда трактор белән янында утырып биреп куйган, рульдә йөреп инде алар җир күлтиләгәндә, тырмалаганда, постоянно басуларда булдым. Һәм шул вакытта инде миндә фикер туды, что мин киләчәктә үземне шул җир белән бәйләргә дигән, бу минем профессия түгел, призвание инде хәзер. Мин басулардан башка үземне күз алдына китерә алмыйм, тора алмаган шикелле. Аның хезмәт кенәгәсендә бер генә язу бар: ватан хуҗалыгы. 43 ел элек язылган. Шул дәвердә ватан хуҗалыгы республика дәрәҗәсендә тәҗрибә мәктәбенә үрелде. Бирегә күрше төбәкләрдән өйрәнергә киләләр. Заманча хуҗалык алымнарына, уңышларына сокланып китәләр. Кайвагын өтендә шәп китәм, хатын да әйтә, кая барасың бу вакытта? Шәшү шешәбез. Ул басу тишелмәде микән? Менә шуны тишелгәне күрәсе килә. Күрергә кирәк, белергә кирәк. Ну, борчылмыйча эш эшләп булмый бит инде. Ярар әле яши торган кеше түгел. Одаштырган урманнарың өчен
туғайларың үшін яратам. Ватан хуҗалыгына 57 ел якынча 6000 гектар җирләре бар, 160 кеше эшли. Арыш, быдай, кукуруз, бике, хәтта җитен игәләр. Хуҗалык җитәкчесе Мансур Әхмәтов белән киңәшләшеп, бер сүздә булып эшли башлауларына да 43 ел. Хезмәтенә бирелгән агроном җитәкче өчен күңел тынычлыгы ди Мансур Әхмәтов. Менә минем бөтен максатым шул: агроном кешегә комача алмаска кирәк. Ул инде эшли барса кирип китә инде, ул аңа бик күп кирәк. Ашламада кирәк, җирендә каткалыш кертергә кирәк. Кай вакытта инде сүзгә дә килгәнбез, барыбер уртак фикер икебезнең кебергә кушкач, бер уртак моторга фикер килеп чыга. Аның белән эшләү бик җайлы. Һәрбер агрономда менә кешегә әйтми торган үз басуы бар, үзенең опытный басуы бар. Менә минем ел саен андый басулар бар. Мин аны шуңа күрә теге кешегә әйтмәсәм дә, берәүгә дә әйтмим. Шагыштырып карыйм. Бу ел менә шулай эшләгән бу басуда, булар икенче эшләгән. Тегесен ваймы, масын ваймы. Безнең өчен алтын инде. Буна бу иртә таңнан 4-тә торып, кичке 11-гә кадәр эшләгән хезмәтнең нәтиҗәсе. Ашлыкны моннан Төркия, Польша, Испаниягә алып китәләр. Хәзинә дигән сабан быдайы сорты быел гектардан 40 центнер уңыш биргән. Иртәнге язда битән бирә күп еллык үлән җирләренә. Басуга кирип була, йөрисен. Җир үзеннән үзе теге бер ис аңгып тора. Менә рәхәт, күңелгә рәхәт. Үстә тургайлар сайрап тора. Менә шул вакытта инде бу җир ананың мәрхәмәте, рәхмәтедер инде. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә дип җырлый бездә халык. Шытып чыккан уҗымнары алтын булып өлгергән кукуруз сатуга әзерләп куелган бике ырлыгы шуның дәлиле. Бу тырышлыкны ил күләмендә дә зур исем белән бәяләделәр. Габдрәис Рамазанов Россиянең ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре булды. Biz эшләдек инде бу зур бүләкләр алу өчен дип тырышмаган якта инде хезмәтне күрә белгән иптәшләргә бик зур рәхмәт инде. Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юмырлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфаровка тапшырам. Исәнмесез. Бу атнада сәйер видео таралды. Ниндидер киңәшмәдә Байкал арты крае губернаторы башта борынын казый, аннары кулын бер ханымның киеменә сөртеп куя. Ханым да теләсә кем түгел, урманчылык өчен җаваплы зур түрә. Бу губернатор катнашындагы видеолар еш кына вируслы булып китә. Элегрәк бер җыелышта ул халык хәленә кергә тырышып, елап җибәргән иде. Самое тяжелое то, что мы не можем всем помочь. Соңрак чыккан видеосында үзенең кабинетында рэп башкарды. Вас, ребята, продвигаю, с этой тусой поздравляю, в пиджаке сам напрягаюсь. Вы смотрите там, без бед, самых топовых побед. Күрәбез, губернатор төрле жанрда эш итә. Башта мелодрама, аннары рэп, ә соңгы видеосы табышмак жанрында. Игътибар, сорау. Нәрсә булды бу? Илебезнең сәламәтлек саклау министры сенсацион фикер әйтте. Әдәм баласының генетикасында 120 яшькә кадәр яшәрлек ресурс бар диде ул. Моның өчен бары тик сәламәт яшәү рәвеше генә алып барырга кирәк икән. Кайберәүләр министрның бу сүзеннән көлде генә. Ә баксаң, чыннан да тарихтан беләбез, рекордсмен француз хатыны 122 ел яшәгән бит. Әмма гынах шомлыгына каршы ул бик үк сәламәт яшәү рәвеше алып бармаган ди. Инфаркт миокарда. Вот такой рубец. Кыскасы, тегеләй карасаң да, былай карасаң да саннар чагышмый. Әле үшиткәндәй тәрәзәмне ачып җибәргән идем. Борыныма әллә завод, әллә шүплектән ниндидер исләр керде. Һәм саннарны тагын да бутады. Сон рассказывает. Приснится зараза такая. Зур мегаполисларда югары кат фатирлар почетта. Утырасың тәрәзәгә карап, мин сиңа әйтим, чәй эчеп, ә шәһәр синең гүя аяк астыңда. Әмма фатирыңа кадәр менеп җитәсе дә бар бит әле. Әнә Мәскәүнең Бирюлевосында 45 катлы йортта 8 лифтның 3-се генә эшли ди. 40 минут чират торасы. Идара компаниясендә лифт шитилнеке, запчастлары дефицит дигәннәр. Хәер, үзебезнең Казан лифтлары да көйсезләнә кайвакыт. Яз көне Мәскәү телеюлдызлары ниндидер проект белән Салават күпере торак комплексына килде. Лифтта 10 минут утырдылар. У меня новости из Казани. Мы застряли в лифте. Но нажмите на кнопку «Вызывать службу спасения». Что делать?
Кыскасы, лифтларыгызны саклагыз. Кеше санын исәпләп кенә, авырлыгыгызны шамалап кына керегез. Запчасть эзләп йөрерлек булмасын. Нет, нет, после вас только. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.